Хәй, менә алдагы нидә Рамазан айлары килеп җитә. Монда Ярдәм мәчетенә нинди зур-зур ашлар, авыз ачтыра, 1200 ул бер бер көнгә генә уйлап карасаң, 30 көн бит ул, 1200 кешене ашатырга кирәк. Күпмедән. Шуңа күрә менә действительно бу Ярдәм мәчете менә бөтен зәкятләрне, ниләрне монда бирсәң, монда бөтенесе инвалидлар, бөтенесе менә ул сезнең биргән зәкятләрегезгә, биргән садакаларыгызга хач кешеләр. Алар ул действительно аларга бу садакалар дөрес. Монда бөтенесе сукырлар, ниләр, бөтенесе ураза тотучылар. Алар алар менә чын дөрес садака аларга тиеш. Аларны ашаталар, тоталар, өйрәтәләр. Алар бер айда Коръән укырга өйрәнеп китәләр, сукыр кешеләр. Мондагы савапны әйтеп бетергесез.